Қайырлы кеш. Татарстанда язгы ау сезоны ахырына якынлаша. 24 апрельдән 6 майга кадәр каз, үрдәк, вальшнеп, көртлек, суер кебек кошларны аулау рөхсәт ителгән чор иде. Татарстанда 10 меңләп сунарчы кулына мылтык алып, кырлар, сулыкларга чыкты. Безнең кебек читтән карап торучылар өчен күңелдән аптырап, бу шөгыль хәзерге заманда нәрсәгә кирәк? Шундый ерак юллар үтеп кайткан кошларны нигә кыерсытырга, ничек рәнҗешләреннән курыкмыйлар дип калдылар. Бүген студиябыз кунаклары белән шул сорауларга җавап эзләрбез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып җиткерә аласыз. Кызыл ул килешмәү, зәңгәр килешү билгесе. Бүгенге жан өшеткеч теманы бераз булса да йомшартыр өчен Луиза Алсу бандикларда тагып карады. Ләкин әңгәмә бар бер дә инде карап утыручылар ягыннан да бик кабул итеп бетмәстер, чөнки аучылык ул электән ни өчендер бигрәк тә инде кошларны аулау, язгы сезон менә каршы тора торган әйбер. Нәрсәгә тиясез дип әйтә торган, иң еш ишетелә торган сүзләрнең берсе аның белән бәйле. Шулай да 6 майга кадәр дип әйттек сезонны, бу инде шома белән гомумиләштереп әйтү, дөрес итеп аңлатсак, кайсы көннән кайсы көнгә кадәр ниндирәк төрләрне ничегрәк итеп ауларга ярый, Булат әфәнде? 1 апрельдән алып 6 майга хәтлек бара. Манный утка белән дип атала, 1 апрельдән башлыйбыз без, и да 6 майга хәтлек барабыз. 6 майга хәтлек барабыз охотына. 15 апрельдән 24 апрельгә хәтлек ул казга, үрдәккә. 22 апрельдән алып 1 майга хәтлек безнең Тетерев, Глухарь и Вальшнеп дигән кышларга булачак. Нигә нәкъ менә шул көннәр? 477 приказ, анда әйтелгән классик көннәрдә, ниндидә 10 көн, 10 көн генә бирелә. Не более 10 Бу көннән табигый артык законнарга бәйлеме берәр ничек Илгизәр әфәнде? Әлбәттә, чөнки сез беләсез бит инде күп кенә күчмә кошлар безнең яз көне кайтып җитәләр туган якларына. Кайберләре әле безнең Татарстан күлләрендә, Татарстан җирләрендә тукталып, ял итеп көтеп торалар. Төньяк якларда бит әле яз килеп җитми, бездәге шикелле. Алар бераз соңрак. Шуңа күрә алар бездә бераз гына ял итеп көтеп торалар шул килгән шартлар килеп җиткәч, җайлы шартлар. Шуңа күрә шушы вакытта аларны аулаганда без аларга нинди зарар китерәбез? Беренче яктан алар бездә кайтканнары уя корып йомырка сала башлыйлар. Кайберләре иртәрәк булса басырга да утыралар. И шул вакытта без аларга аучылар аларны шул уяларынан куркытып, шуңа күрә без аларны санын киметергә дип шундый да куркынычлык бар. Чөнки ана үрдәк бит инде ничек кенә басып утырмаса, ул барыр, атсалар, янәшәр нинди шундый хәлек әйберләр булса, алар бит инде канатка күтәрелеп очып китәләр. Шул вакытта йомыркалар яда бит инде күренеп кала, аны каргалар да шулай алып китә мөмкин, башка кошлар да шулай туңу да мөмкин. Менә шуңа күрә әйтәм, бик сабырлык белән генә менә сез әйткәнчә ул көннәрне билгеләп кенә, санлап кына аларга рөхсәт итәләр. Бу вакытта әле басырга утырмыйлар, дөрес аңлагыз. Әле бу сезон бер ана үрдәк артыннан 2 ата үрдәк акырышып куып йөргән вакытлар була. Шул вакытта ата үрдәкнең санын киметсән бик тамамлы. Менә табигатькә зыян килмәсе өчен нәкъ шул көннәр билгеләнә димәк. Шул көннәр билгеләнгән, чөнки бит инде менә күп кенә күчмә кошларның аласында менә су белән бәйләнгән кошлар бит инде. Водоплавающий дип әйтәбез, су кошлары. Аны алар арасында иң күп саны без аучыларны кызыктыра торган. Безнең кырык үрдәк кенә түгел ул, анда кырык казлар да берничә төре бар, үрдәкнең дә аның дистәләп саны төрле бар. Шуңа күрә алар иң беренче аларга күз сала. Шул браконьерлар дип әйтик инде, аучылар. Сез үзегез аучылыкка ничек карыйсыз, тискәреме, уңаймы? Юк, мин аны Кабул итеп бетермисез. Мин үзем аучы кызы, әмма мин дә Илгизәр абый кебек бик тискәре карыйм һәм беренче чиратта безнең хатын кызларны инде җанварларны, кошларны ярата торган Илгизәр абый кебек кешеләрне нәрсә куркыта, рәнҗештән курыкмый микән безнең аучылар? Хайдар, син дә тәҗрибәле аучы, менә әйтәләр бит азапланып үлә аучылар, соңгы көннәрен азапланып үткәрә дип әйтәләр. Бу аучылык белән бәйлелек бармы, юкмы? Моны инде без хәзрәткә бирибез. Син үзең шәхсән курыкмыйсыңмы? Нәрсәдән куркырга? Менә хатын кызларыбыз бик
каты кышларны яратса да, тавыктан безгә тәмле ризыклар пешерә. Аның ничек исән сау үз үлемен белән үлгәнме дип алар карап торылмый бит инде. Беренчедән, икенчедән аучылыкка килгәндә кышлар охот обществолар аларның соннарын якынча белеп тора. Әгәр дә алар арта икән, шулай ук ширләр китә. Аларны һәр вакытта теге контрольдә тотырга кирәк. Әгәр дә менә хәзер куяннар саны кимеде. Куяннар санынан инде әкрен генә артып килә, билгеле бер җиргә китеп. Кеше бит ул азык шушы баскычының иң югары һәм иң акыллы жан иясе дип әйтик. Шуңа күрә ул үзе мөмкин шушы кышларны. Миңа калса, теге аулары да була, ләкин аны шама белән ауларга кирәк. Чөнки без элегрәк менә Илгизар Ильясович белән дә бик күп кенә тапшырулар эшләдек. Яңа гасырда эшләгән вакытта элек Әнвәр абый дигән кеше бар иде, экологический полиция, аның белән чыгып бик күп браконьерларны тотканнарда сюжетлар ясап шулай эшләдек. Ягъни минем фикер нәрсә, теге монда килеп лыгыр-лыгыр сөйләшеп китү түгел. Монда сез бүген җыйгансыз, шуннан да бик көчле ТНВ каналы шундый безгә билгеле вакыт бирә фикер белдерергә. Әгәр дә индидер өлешебез тия икән, ауласыннар, ләкин шама белән аның өчен аларга кагаз бирелә. Алардан түләп ала, шуңа күрә мин каршы түгел. Ике яклы фикер әйтәм бит, теге толкында ашыйбыз, гел шигән генә ашый алмабыз. Диндә ау ничек телгә алына? Менә бу рәнҗеш дигән әйбер бармы икән? Динебездә безнең ауның ау хуплана дип инде без аны әйтмибез, ләкин ау рөхсәт ителә һәм ауның махсус кагыйдәләре бар. Шәригатьтә аучыларга махсус тәртиптә ничек ауларга кирәк икәнен язылган. Мәсәлән, ул беренче чиратта булырга тиеш ашар өчен, һәм икенчедән ул хәләл хайваннарны ауларга кирәк, һәм өченчедән хәләл юл белән ауларга кирәк. Бу очракта инде аткан вакытта яки этне, лачынны җибәргән вакытта андый ауларда бар, бисмилла әйтеп эшләнелә бу эшләр. Шуңа күрә, әгәр дә бисмилласыз эшләнгән булса, яки мөселман булмаган кеше атса, мәсәлән, үтерсә, бу очракта инде ул хәләл булмый. Һәм бу хайванны ашарга ярамый. Шулай ук, мәсәлән, этләр белән аулаган вакытта, әгәр дә эт синең шушы табышыңны ашаса, ул вакытта шулай ук хәләл булмый. Шуңа күрә дә менә шундый билгеле бер тәртипләр белән эшләгәндә ул ауларга рөхсәт ителә. Китереп биргәндә ярый инде. Китереп бирсә, әгәр дә һәм шулай ук инде әгәр дә син шушы табышын тапканда ул исән булса, аны чалырга кирәк. Пычак белән суеп җибәрергә кирәк. Әгәр дә чалынмаса, син карап торсаң аның үлгәнен, бу очракта шулай ук хәләл булмый. Шуңа күрә ислам динендә рәнҗеш дигән төшенчә ул әгәр дә син хәләл эшләмәсәң, золымлык белән эшләсәң, шул вакытта рәнҗеш була. Әгәр дә инде Аллаһ рөхсәт иткән юллар белән эшләнсә, бу вакытта андый рәнҗеш дигән төшенчә кулланылмый. Чөнки без менә кыргый хайваннарны җәлләвен җәллибез дә, шул ук вакытта алар гаепсез дибез инде кыргый хайваннарны. Ләкин йорт хайваннарында гаебе юк. Чыгасың да суясың бит сен аларны. Без аларны шуның өчен үстерәбез, ашатабыз дигәндәй. Ләкин алар барбер гаепсез, мәсәлән, сарыкның күзенә карыйсың, ул бит инде бер гаепсез зат бит инде, син чыгасың да суясың. Силдеринең дә гаебе юк. Син аны изеп аласың да ашыйсың шулай бит. Шуңа күрә монда эш гаептә, гаепсезлектә түгел, эш монда Аллаһ Тәгаләнең рөхсәт иткән итмәгәнендә. Ләкин менә шәригать буенча безнең үтерергә киңәш ителгән хайваннар бар, хәтта. Мәсәлән, карга, кытырган этлет, күселәр, чаян һәм йыланнар. Менә хәзерге элек бар иде совет чорында каргаларны аулау дигән нәрсә. Ул аучыга осталык исти иде һәм табигатькә файда китерә иде. Менә бүген шундый әйберләрне кертсәләр, куллансалар әйбәт булыр иде. Ул башка кышларга да файда булыр иде һәм ашарга теләмәгән, мәсәлән, ризык кирәк булмаган аучыларга да атып осталыгын яхшыртырга бер усул булыр иде. Бу сүз ала карга турында бара иң күп зыян. Була әлбәттә Илгизар. Шул хәзерсен дигәнсә, ураза вакытында ярыймы? Ураза вакытында да ярый. Ярамый, бары тик бер чиракта хаҗ кылганда Мәккә тирәсендә ихрам вакытында уларга ярамый. Калган вакытларда уразада булсаң да, уразада булмасаң да рөхсәт ителә. Аңлашылды. Азат, син инде беренче ел түгел, берничә ел дип әйтик инде, төрлесеннән тотынып карадың, кирип киттең, шушы шөгыльгә нәрсә дип җавап бирәсең? Рәнҗеш, каргыш нәрсәгә ул сиңа дигән вакытта? Рәнҗеш, каргыш нәрсәгә дип әйткәндә, бит инде ул әйттереп карасак, охотниклар гына, аучылар гына озак иттереп белми. Шулай бит, аны бит калган кешеләр дә үлә, аларны бит инде бөтенсен охотникка китереп булмыйдыр бу, шулай бит, әгәр эш аннан гына булса. Сез тормышның ахырында ничектер азапланып, менә шулай итеп үткәрә. Азапланып охотникка карамастан күп кешеләр үткәзә инде. Алар бит охотник булмаган. Аңа карамастан инде хайванны минем аңлавымча
охота вакытында инде рәнҗетмәскә кирәк. То есть аткансың икән, ул подранык икән, әгәр үлеп бетмәгән икән, хәзрәт әйтмешли, мотор иттереп кенә аны шауларга, азапланып ятмасын өчен. Ну, ялгышмасам, безнең бит Коръәндә дә әйтелә, шулай бит. Хайванны суйганда да, шалганда да пычакны күрергә тиеш түгел, то есть сизергә тиеш түгел. Ну, минем аңлавымча, хайванны атканда да хайван куркып, алай сине сизергә, куркып үләргә тиеш түгел дип әйтәм. Чиста булырга тиеш. Чиста булырга тиеш. Ну, охота ягына килгәндә инде кешеләрдә хәзер эчендә бик күп агрессия. Менә шуны гына әйтә алам, менә урамга чыксак та шулай. Кичә чыктым урамга, бер баланы бәреп киткәннәр. Янына килдем, тотып торам, мужиклар сугыша башлады. Сугышалар, монда бала да кирәк түгел, бер кирәк түгел. Монда инде мужиклар сугыша, монда баланы карау урынына, кешенең эчендә агрессия. Ул каян чыга? Ул менә шул бөтен әйбердән җыйладыр инде. Охотник ул нишли, ул чыгып китәсең, теге үземнән буларак әйтәм инде, бәлки мин дөрес әйтмимдер, бүтән кеше төзәтә аладыр. Чыгып китәсең, анда онытасың бара берне. Агрессияны шул рәвешле чыгарасың дип әйтмәкче буласызмы? Анда агрессия калмый, анда чыгып утырасың, анда уйлап утырасың, анда ниндер булган фикерләреңне уйлыйсың, анда нәрсәдер өйдә калган ниндер булган син проблемаларың бөтенсе кала. Агрессияга шундый ничек дип әйтим, агрессиялы кешегә мылтык тоттыру ни дәрәҗәдә дөрес? Юк, агрессия дип әйткәндә һәр кеше Шулар түгел бит инде ашыгы чыккан кеше. Мин тиле дип әйтүем түгел, аны авырту дип әйтүем түгел. Һәр кешенең эчендә инде агрессия бар инде, ул җыела. Теге безнең кайын җыела, biz аны соцсетләрдән гына ачабыз, анда безнең нәрсә күрсәтәләр, кешегә хәзер бөтенесенә күңелле, кемдер бәргәннәр, кемдер атканнар, кемдер кыйнаганнар. Ну, безнең яңалыклар в основном шундый соцсетләрдә. Ну, шуннан җыела бит инде ул бөтенесе. Охотага чыгасың, анда ынтыласың бөтен әйбереңне, анда кош турында уйлыйсың, анда ничек төшерми икән табигатьне карыйсың, күпме 20 километр йөреп кайтасың, орасың, күңелләрең чистарып китә. Ну, минем өчен мин шулай дип саныйм. Аучы буласың килсә, күпме акча әзерләргә кирәк? Моны без рекламадан соң белербез. Хәерле кич, Таяну нуктасы студиясында аучылык турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Бу көннәрдә язгы ау сезоны тәмамлана. Инде рәнҗешләре, каргышлары, чорлары турында бераз сөйләштек, кайсы төрләрне ауларга ярагандыгы турында. Һәм рекламага кадәр Луизаның җиңел теленнән әлеге дә баягы акча мәсьәләсенә килеп төртелдек без. Хатын кызныкы башкача булырга мөмкин түгел инде әлбәттә. Иң беренче санау. Айдар, Менә Гаилә бюджетына бәрә торган суммамы? бу дорогое удовольствие. Бер сезонга күпме 500ләр тирәсе менә башлангыч чорында 500 китәдер. Башлангычта теге алганда 500 мең киемнәрен алсаң, син бит әле әйберен юк. Сиңа кием кирәк. рациялар кирәк, менә рациялар, нәрсәгә кирәк ул сезгә? эхолотлар шутласаң, менә һәрберсендә шутлай башласаң, башлангыч этабында бик кыйммәт китә. Аннан соң инде шул 120-100 мең әгәр дә стабиль рәвештә ауга җирисең икән, шул тирәгә китергә мөмкин инде. Әле бит әле истәмә, һәрбер охотник дип әйтгәндә, алар бит әле теләсә каягын атып йөрми, шулай бит. Аларның үзенең бер урыны охот хозяйствосы була, ул анда файда кертә, үзенчә эшли, взносларын түли, шулай бит. Путевка аласың барады, путевка лицензия. Бик кыйммәтле эш. Бушлай эш түгел. Кабанга гына хәзер 40-60 мең күптән алган юк. 8 мең, 12 мең, 40 мең төрлечә, төрле хуҗалыкта төрлечә. Менә хәзер без аучылыкны тыйсак, менә тыялар икән, нәрсә була безнең табигатыбыз белән? Икенче көнне кәнафидә дуңгызлар, бүреләр, биналарда утырырга мөмкин булырга. Зарабый, ничегрәк? Менә чөнки без кичә Альбер белән сөйләшеп чыктык, һәм ул миңа әйтә, без табигатькә зыян салмыйбыз, без бары тик ничектер менә көйләү функциясын үз өстебезгә алабыз ди. Ни дәрәҗәдә аның сүзләре дөреслеккә туры килә? Районнарда шундый информация килде. Сез беләсез инде, быел бик күп безнең республика аша кыр казлары өчтү. Менә мин бакчада маташканда, Оршада, үземнең бакчада, минем өстемнән учып китте 6-7 мең. Менә бер карап торганда гына әле. Хәзер менә шундый информация килеп җитте. Шушы казлар бездә хәзер тукталып калгач, аларга ашарга кирәк. Шулай бит? Сулыкларда әле ашарга аларга бик күп түгел. Алар меңнәп утыралар безнең басуларга. Уҗымны чүпли башлыйлар. Менә шул информация килеп җитте, кайсы бер җирдә менә минем үземнең студентлар, алар хуҗалыкта эшләр дә бар. Алар әйтәләр, нишләргә безгә? Алар бит безнең киләчәк
урожайны, уңышны кырыштырып бетерәләр. Шәшу чыккан булса, шәшу артыннан Шуңа күрә менә мин уртаклашам сезнең сүз белән дә аларны һәр вакыт контрольдә тотырга кирәк. Чөнки менә хәзер шул аучылык сезоны башлангач, менә монда мин графикны да карап торам инде. Менә ул бит инде безнең алынган. Шунда күрсәтелгән кайчан кайсы вакытта ул ел сайын ул сроклар үзгәреп тора. Дөрес бит әйтәм. Дөрес. Шуңа күрә менә шул вакытта шундый булып көтү белән безнең өлкәләргә төшкән казларны, үрдәкләрне менә бераз булса да аларның саны киметеп әйтмибез инде. Анда бик киметеп булмас ансы. Киметеп булмый. Куркытып хәтта аларны куркытып алар башка җиргә китеп. Бүген аткан басуга иртәгә ул көтүең төшмәячәк инде. Синең кеше әйткән сүзең, мәсәлән, аучылык булмаса, бездә пошылар да булмас иде. Менә анысы нәрсә белән бәйле икән? Булат әфәндедән сорарга кирәк. Тагын кайсы яклары белән аучылар һәм аучылык хуҗалыклары табигатькә файда китерә һәм баш санын контрольдә тота. Аучы аулый жанварны аулаганнан соң, ул аны ветеринаркага сдавать итә. Сдавать для анализов. Ул безнең анда определяйтелер. Чирле бармы, юкмы, контроль итәләр чирләрне. Шул ягы белән еще. Нидән? Мин хәтерләмим, әтинең каядыр анда куянны, япышыны алып барып. Әйтә күрмә, әтием браконьер булган. Бөтен кеше белә хәзер. Юк, бәлки ул теге. Куянны атып бирмиләр. Куянны атып бирмиләр. Бирәләр менә кышларны атып бирәләр. Дуңгызны, кабан дуңгызын атып бирәләр. Барсуклар, разные менә шундый хайваннар, алар Куян белән пошыны бирмиләр димәк. пошыны бирмиләр. Куянны бирмиләр, потому что Браконьер куян, булмаган. әгәр дә без аның урманда табабыз икән, охотниклар йөриләр урман буйлап, әгәр дә алар йөрмәсәләр урманда, аны беркем дә белмәс иде анда. Кем нинди хайван үлде, нинди чирдән чирләде и так далее. Әгәр дә ул аны охотник таба икән, ул аны ветеринарларга Тапшыра. Искәртә или итеп тапшыра, әйтә, ветеринарлар табалар чирен и очакны ликвидировать итәләр. Әгәр дә охотник гермәсә, то безнең менә гына бер җирдә очак булыр иде, икенче җирдә, өченче җирдә и ул безнең идәя хайваннарга да начарлык китерә. Алар да чирләр иде. Шуңа күрә и аннарсын тагын бер әйтер идем, күп әгәр дә бик каты аза икән, менә даже шул куяннарны алсак, бик каты бер урында азалар икән, алар обязательно чирлиләр. И бөтен популяциясына кадәр почти бетә. Менә безнең биляк. Ак куянны, ие, кызыл китапка биляк. киттек. Биляк бит бик күп иде вакытында. Ие. Кем аны уйлар? Куянны кызыл китапка керттербез дип. Запрет куйдылар да, и ул күп җирдә менә шулай итеп Әле ул запретны быел да бетермәделәр бугай ул запрет. Әле һаман Юк, бар. запрет тора, һаманда нигә билякка запрет һаманда бар, ул аны беркем дә снимать итәргә җыенмый. Но в любом случае, ну алар хәзер әкертеңне яңадан уже восстанавливаться итә башладылар. Без шанып калабыз, что качан булса да аны тоже ачырлар, потому что урманда куян, это ак куянга тоже бик интересно охотиться итәргә кешеләр. Менә лицензиялар да бит инде арзан тормый. Менә ул акчалар кая китә? Сезнең белешкәнегез бармы, кызыклы сезгә? Белмәйм инде ул акчаны кая киткәнен, мин китереп бирәм дә, БЦда путевканы Алайса сатып алам, кабат шуннан сезгә бирәләр. мөрәҗәгать итәбез. Лицензиялар дип разрешение, разрешение алар бесплатно. Разрешение бесплатно. Путевка. Путевка договор. Менә гына безнең 21 хозяйство бар. 21 хозяйствога без путевка договор язабыз, бәясен әйтәбез. Аучылар, безнең белән соглашаться иткән аучылар алар бездән алалар и баралар шунда нигә. Безнең общественная организация безнең целевые. Безнең цель охрана природы, күтәргә, хайваннарны сакларга. Ул безнең бара охрана территории, не только территории, браконьерлардан охранять итәргә кирәк. Ашатырга кирәк аларны. Авыр вакытларда кыш көне, например, без куропаткаларга да, куяннарга да, башка хайваннарга да, пошиларга саланцы ясыйбыз, подкармливать итәбез, вениклар ясыйбыз. Безнең менә егерләр бер туктамый, алар җәй буена менә шул азыкларны готовить итәләр. И кыш буена әкертен генә менә по погодной ситуации, әгәр дә, например, бызлы яңгыр ява икән, ул безнең куропаткаларга бик авыр, аларны поддержать итәргә кирәк. Бөтен витамин аучылардан һәм аучылык хуҗалыкларынан дип белсәк. Бөтен акча, Азатның түләгән акчасы да шунда. Бөтен акча барсы да шунда бара. Бөтен Акча да яңадан да шул природага кире кайтарабыз.
И шуның белән яшибез без. Әйе. Шуның белән яшибез. Безнең охотничьи хозяйстволарда бөтен охотникларга, теләкләре булган кешеләргә бирәбез путевкалар, алар баралар, охотиться, бәяләр безнең аның хәтлек зур дип әйтмим мин. И менә безнең общественная организация членнар бар. Алар бит безнең менә где-то безнең 7-дән 5 меңгә хәтлек варьироваться итә ел саен. 7 мең, 5 мең член. Һәрбер менә ул член урманга чыгып, алар тоже карыйлар. Кем син, нәрсә эшлисең анда урманда? Если син тәртип бозасың икән, алар сиңа обязательно киләләр. Әгәр дә син тыңламыйсың икән, фотографировать итәләр, сообщать итәләр и так далее. Үзара җаваплылык. Үзара без бер-беребезне поддерживать итеп и шул вакытта нидә хайваннарга поддержка бирәбез. Нурулла хәзрәт, миңа калса, бүгенге көндә аучылыкның инде аның кануннар ягыннан көйләнгән өлеше дә менә баш түбәсеннән булды инде, мылтыгыннан башлап путевкаларына һәм җавапчылыгына кадәр. Шулай да проблема кала бирә. Моны инде рух ягына, дин ягына күчерәбез икән, ул нәфис. Билгеләнгән сроклар, билгеләнгән бер көнгә 2 каз атырга ярагандыгы, ата үрдәк кенә атырга ярагандыгы, ләкин кеше барыбер дә ачуы чыгып, нәрсә күрсә шуны ата башларга мөмкин. Бу очракта ниндидер кирәкмәгәнен алган өчен, бер кирәкмәгәнгә кыерсыткан өчен ниндидер җавапчылык дип әйтик инде. Бармы? Нәрсә белән янала, нәрсә белән куркытыла? Кирәгеннән артыкка үрелгән өчен һәм нәфесне ничек җиңәргә? Монда әйткәнебезчә, куелган кагыйдәләр бар. Дәүләт тарафыннан куелган, мәсәлән, анда шулай ук ниндидер оешмалар тарафыннан бу кагыйдәләрне үтәсәң, әгәр дә бу очракта син шул ук шаригать кагыйдәләрен үтәгән кебек буласың. Әгәр дә ул кагыйдәдән чыгып китсәң инде, һичшиксез бу шулай ук гынах булып санала. Нәфескә иярү, исраф кылу, булар бөтенесе инде үз чиратында харам икәне билгеле. Һәм харам икәне билгеле генә түгел, әгәр дә сиңа берәр оешмадан яки инспектор җәза бирмәсә, аны Аллаһ Тәгалә үзе җәза бирә. Менә сез күптән түгел ишеттегез, нәфсләренә ияреп, кайсыдыр районда чыгып киткәннәр ауларга. Пышы яулаганнармы, атканнар, бер-берсен атып үтергәннәр. Ягъни 2 кеше чыккан, икенчесен атып үтергән. Мондалар браконьерлар. Алар нәфсләренә ярып чыгып киткәннәр, әзрәк салдымда булганнар. Салдымда, юк, булышка ялгыш ул, ялгыш килеп чыга. Салдымда булганнар әзрәк. Шуңа күрә менә бу нәфскә йөргән чиракта шундый үзара проблемалар килеп чыгуы бик ихтимал. Шуңа күрә аның бу дөньяда ук Аллаһ Тәгалә җәзасын бирергә мөмкин. Һәм менә шуңа өстәп әйтәсе килә, бүгенге көндә менә әйттек, менә матур сүзләр әйттеләр, ауга чыгып агрессияны төшереп кайтасың тегеләй булай дип. Ләкин бүгенге көндә ауда булган аучыларның агрессиялары бик зур. Килешәмәсе белән әй. Яшерен Бату, мин үзем дә аучы. Монда теге сез аучыларны... Сезне балыкчыгына дип әйткәннәр ишен атып бәрелмәдек. Мин күбрәк аучы балыкчыга караганда. Сез менә теге аучылар гына җыелган дип уйламагыз, мин бер нәрсә белми дип инде. Мин монда белеп торам бөтенесендә. Шуңа күрә яннарына киләсең икән, әгәр дә танышыр, сөйләшер өчен, алар беркемне китермиләр, ырылдап торалар. Бүре кебек үзләре бүген. Минем камераны алып калайсызлар быел. Ауның үзенең бар тәртипләре. Мәсәлән, анда син аттың икән, синең мәсәлән табышыңны башка кеше алдың икән, ул сиңа 2 патрон бирә. Аның бит үзенең культурасы бар, ул язылган китаплар. Культура бүгенге көндә онытылып бара. Бүген аны беркем укыганы юк. Беркем укыган юк. Минем үземнең дә шулай булды. Менә мин казны аттым да, минем казны килдерә алдым, әйтәм, син нишләп алай эшлисең? Да пошел ты, бетте, китте. Ул аучылар бүгенге көндә дөрес аучылар түгел алар. Аның бар бик теге тегәлләре, күптән йөргәннәре, тәртип саклаучылары дип инде. Альберт кебекләре. Альберт кебек, минем кебекләр. Ләкин андыйлар күптер кызганча каршы. Шуңа күрә бу ягында әйтмичә булмый, һәм шуңа күрә монда инде нәфис гынах килеп керә, һәм аның нәтиҗәләрен без гел ишетеп торабыз. Сөздә юк, җәмәгать, безнең әлбәттә бу темага Булат әфәнде безнең вакыт чыкты. Менә калса, менә хәзрәтнең шушы сүзләреннән минем андыйга хәтер бик яхшы. Кирип китәрбез көзге ау сезоны вакытында. Монда инде мылтык тоту кагыйдәләре дип әйтик инде дөрестән дә бар. Әгәр дә инде хәмергә тотынгансың икән, мылтыкка үрелергә ярамый дигән андый таләпләре дә бар. Кызганыч, бүгенге көндә аучылыкның культурасы, мәдәнияты һәм аның менә күренеш бер өлкә буларак кагыйдәләре югала бара. Алары турында тагын бер тапшыруда тәфсилләп сөйләшербез. Әйе, хәзрәткә шуннан да бик зур рәхмәт. Тапшыру ахырында бик дөрес сүзләр җиткерелде. Аучы булыргамы, юкмы икәнен һәрбер кеше үзе билгели. Әмма кулыңа мылтык алгансың икән, син җаваплылык турында онытырга тиеш түгел. Таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз.